Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Biz hadis dərslәрен davam итәбез, һәм biz шушы сабырлыкка карата түземлелек турында хадисләр укыганык. Һәм менә бүгенге дәресебездә дә шушы ни өчен сабырлык килә, шуның кайбер хикмәтләрен хадисләр нигезендә өйрәнеп китербез. Бүгенге хадис менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля кемгә бәла-каза җибәрә икән, аның хикмәте бу кешегә хәерлек теләү. Әйе, без инде бик каты гаҗәпләнербез. Ничек инде кешегә берәр сынау килде икән, авырту микән, яки берәр якынын югалту, яки берәр бәла-казага юлыкты икән, һәм башка төрле проблемалар каршысында туды икән, без уйлыйбыз инде ничек инде бу хәерлек булсын. Безнең аңлау буенча, кеше гел рәхәтлектә яшәсә генә, димәк, бу кешегә Аллаһ та хәерлек тели дип уйлыйбыз. Әгәр дә ул күп акча эшли икән, яхшы машинада йөри икән, зур йортта тора икән, бер дә авыртмый икән, бу кеше бәхетле, бу кешене Аллаһ Тәгалә ярата дип уйлыйбыз. Әмма бу безнең фикерләргә бик үк туры килеп бетми. Чөнки карасак, Аллаһ Тәгаләгә иң якын, бу дөньяда да җәннәт вәгъдә ителгән кешеләр, алар каты сынауларга дучар булдылар. Шуның берсе дә Пәйгамбер саллаллаһу. Шулай бит, ул кечкенә вакытында ятим калды, аның динебезгә чакыра башлагач, үз туганнары ук шушы Мәккә җирлегеннән, туган җирлегеннән куып чыгарды. Ул якыннарын югалтып бетерде. Аның малайлары бөтенесе дә үзе барында үлеп бетте. Ягъни ул бик каты сынауларга дучар булды. Шуңа карамастан, Аллаһ Тәгалә иң яраткан бәндәсе. Шуңа күрә әле ул сынау килү, ул сине Аллаһ Тәгалә яратмый, сиңа риза түгел дигән сүз түгел. Менә шушы хадистә бүгенге көндә алачакбыз. Киресенчә, кемгә Аллаһ Тәгалә хәерлелек тели, аңа бу дөньяда нәрсә бирәчәк? Сынау бирәчәк, төрле проблемалар бирәчәк. Ни өчен? Хәзер без аны инде укып беләчәкбез. Менә беренче хадистә, бу хадис безнең хәсән дәрәҗәсендәге килә торган Тирмизи риваятендә килгән хадис. Иң беренче Әнәс радиллаһу анһу сахабадан килә. Иза арадаллаһу би'абди хайран аҗҗала лаху уқубата фид-дунья ва иза арадаллаһу би'абди шарра амсака анһу бизанбихи хатта юафия бихи яумал қияма. Аллаһ Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Тәгалә үзенең кылына берәр кешегә яхшылык тели икән, ул аны бу дөньяда ук җәзага дучар итә. Бу дөньяда да сынау, бәла-казага дучар итә, сынау бирәчәк. Кемгә Аллаһ Тәгалә берәр кешегә, берәр кылына яманлык теләсә, кыямәт көнендә тулысынча тиешлесен бирү өчен, ягъни кыямәт көнендә аны газаплар өчен, ул аны шушы бу дөньядагы гөнаһлар өчен җәзаламыйча тора. Бу дөньяда аңа бәла-каза бирми, бу дөньяда яхшы итеп яшәтә, әмма кыямәт көнендә аның җәзасын бирәчәк. Һәм шулай ук икенче риваятта инна айзамал җазаи ма айзамал бала ва инна Аллаһ Тәгалә иза ахабба кауман ибталаһум фаман радия фалаху рида ва ман сахита фалаху сухт. Һәм нәрсә Дөрестлектә зур күп әҗерләр олуг сынаулар өчен тиешле. Сынау зуррак, катырак, авыррак булган сайын аның әҗере дә күбрәк. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә берәр кавымны, берәр халыкны ярата икән, ул аларны төрле сынауларга дучар итә. Һәм шуннан соң кемнәр шушы сынаудан канәгать булса, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә алардан да канәгать, риза булыр. Һәм инде кем канәгатьсез булса, риза булмаса, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы сынаудан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай ук бу кешеләрдән риза булмас. Менә бу хадисләр бик тирән мәгънәле хадисләр. Менә уйлап карасак, алдага әйтелгәнчә, без бит инде уйлыйбыз, кешегә бәла-каза килде икән, димәк, Аллаһ Тәгалә аны яратмый дип. Киресенчә, менә бу безнең фикеребезне үзгәртә торган, тормышыбызга
күзаллауны гомумән икенче якка бурып куя торган хадис. Ни өчен? Чөнки беләбез, һәрберебезнең кимчелекләр, җитешсезлекләр, гөнаһларыбыз бар, шулай бит? Һәм әле күбебез аны изгелек кылып кына шушы кимчелекләрне, гөнаһларны җуып бетерә алмыйбыз. Чөнки изгелеккә омтылыш әле безнең бик заиф, бик әз. Ул теге иманыбыз заиф булу аркасында, динебездә яңа гына булу, гыйлем җитмәү аркасында бик теге изгелеккә, изгелек кылырга, хәерле гамәлләр кылырга омтылмыйбыз. Күбрәк яратабыз үзебез өчен генә яшәргә. Бу яшерен түгел иде, моны бөтенебез дә аңлый. Әмма шуңа карата гөнаһларыбыз да бик күп. Шулай бит, төрле Аллаһ Тәгалә сөймәгән, Аллаһ Тәгалә яратмаган, Аллаһ Тәгалә харам дип кылган нәрсәләрне без эшлибез. Шулай ук гыйлем алмау сәбәпле белмибез без нәрсә ул харам, нәрсә ул хәләл. Гомумән гөнаһ нәрсә ул, нәрсә ул савап белмибез. Чөнки бик әзебез генә гыйлем ала, бик әзебез генә дини китаплар укый, бик әзебез генә анда мәчетләргә йөри, бик әзебез генә төрле вагазлар тыңлый. Һәм шуның аркасында бик күп төрле гөнаһлар кылуга дучар булабыз. Һәм изгелек кылуда әз булу сәбәпле без нишлибез инде? Менә шушылардан котылыр өчен, шулардан арыныр өчен, ниме? Шушы гөнаһлардан чистарыныр өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә инде нишли төрле сынаулар килеп җибәрә. Һәм менә шушы сынаулар аша без чистарынабыз. Һәм берәр кеше, Аллаһ Субханаһу берәр кешене яратты икән, без беләбез, бу дөньяда нинди генә сынау килмәсен, аннан ничектер котылып була, чыгу юлы бар, шулай бит. Мәсәлән, авыртып китте икән, син табибка мөрәҗәгать итәсең, дару эчәсең, система аласың, ул авыртуың сине вакытлыча гына, син дәваланасың. Берәр проблемага юлыкты икән, мәсәлән, берәр криминал булды ди, Алла сакласын инде, органнар белән дә һәм башка. Син адвокатлар юллыйсың, син дуслар аша, ул проблеманы ничектер шишеп була, шәфәгатьчеләр аша, русча әйтсәк, связьлар аша, ничектер, тем более әле безнең җирлектә шулай бит инде бөтен нәрсә киләнгән, ничектер сөйләшеп, уртак фикергә килеп, ничектер ул проблеманы шишеп була. Димәк, бу дөньяның проблемаларын, бу дөньяның сынаулары ул вакытлыча гына. Һәм аны ниндидер сәбәпләр кулланып шишеп була. Ә менә кыямәт көнендә анда инде юк, анда адвокатлар да булмаячак, анда дуслар да булмаячак, анда шәфәгатьчеләр да булмый. Шәфәгатьчеләр була, әмма әле ул дәрәҗәгә җитәргә кирәк сиңа шәфәгать кылсыннар өчен. Анда откупиться да итеп булмый. Анда инде акчага сатылган хөкемдарлар, судьялар да булмый. Димәк, нәрсә дигән сүз? Кыямәт көнендә шушы газап, шушы җәза күпкә куркынычрак була. Чөнки аннан качып булмый, аннан чыгу юлы булмаячак, син анда бикле. Ә бу дөньяның сынавыннан син качып булачаксың. Шуңа да Аллаһ Тәгалә кемгә, ничек хадистә әйтелде, кемгә ди берәр кулына, берәр кешегә хәерлелек тили икән ди, ул җәзаны ди, ул газапны бу дөньяда биреп калырга тели ди. Чөнки бу дөньяның җәзасы күпкә җиңелрәк ди, кыямәт көненә теге ахират дөньясына караганда. Ә кемгә инде киресенчә ди, начарлык тели икән ди, бу дөньяда рәхәттә яшәтәчәк. Бу дөньяда да күрәбез бит, кайбер кешеләр җәбер зулым кыла, шулай бит. Нахакка кеше акчасын ашый, анда кайбер түрәләр бар бит, инде шулай вакытында хезмәт хакын бирми, зөлемлек кыла, анда тиешенчә инде түләп бетерми, һәм үзе дә бик яхшы рәхәттә яши. Сау-сәламәт, анда яхшы машиналарын кеше үзе кара инде ди. Ул гөнаһ кыла ди, ул рәхәт яши ди. Берни сынавы да юк, бөтен проблемасы да шишелә ди. Кеше уйлый, аны Аллаһ Тәгалә ярата, юк, дөрес түгел. Чөнки кемгә менә Аллаһ Субханаһу начарлык тели, бу дөньяда рәхәт итеп яшәтә. Ни өчен? Бөтен газабын, бөтен
булган борчу мәшәкатьне калдыра кыямәт көненә. Чөнки бу дөньяда сынау килсә, ул аны шишәлә, откупиться, теге сатып алаларында кемдер сөйләшә бетә. Ә кыямәт көнендә бу кеше инде беркемгә төртә дә алмаячак, беркемгә бирә дә алмаячак, адвокат та алмаячак. Һәм газабы күпкә куркынычрак, күпкә хәтәррәк. Шуңа да Аллаһ Субханаһу ва Тааля үз хикмәте белән ул аның газабын инде икенче көнгә калдыра. Шуңа күрә менә безнең фикерне үзгәртергә кирәк. Кеше, мәсәлән, гынаһ кылып яши икән һәм берни сынау да юк икән, Аллаһ Тааля аның җәзасын бирәчәк кыямәт көнендә. Һәм кешегә берни намаз ахырына, иман китергән дин ахырына төрле сынаулар килеп тора икән, уйларга кирәк, менә үзе диндә намаз да укый, сынау артыннан сынау килә, Аллаһ Тааля аны яратмыймы? Юк, киресенчә Аллаһ Тааля аны ярата. Чөнки бу дөньяда бөтен биреп бетереп шушы сынауны, уларны чист тартып, кыямәт көнендә бернинди газапламыйча, уларны җәннәткә кертергә тели. Һәм шуңа да менә олы зур сынауларга карап, аның әҗере дә күбрәк булачак. Гынаһтан да, чөнки без алдагы дәресләрдә алдык бит, нинди генә бәла каза килмәсә, аның сәбәпле ул гынаһлардан арына, чистарына. Һәм шушы чистарыну аркасында ул кыямәт көнендә инде нәрсә? Хәтта хисапсыз җәннәткә дә керергә мөмкин. Кыямәт көнендә газапланмаячак шушы булган гынаһлары өчен. Чөнки ул дөньяда инде газапланды, дөньяда инде җәзасын күрде эшләгән гынаһлары аркасында. Ә кем бу дөньяда инде җәзасын алмады эшләгән гынаһлары аркасында, ул күпкә куркынычрак нишләячәк? Кыямәт көнендә алачак аның инде җәзасын. Һәм менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә сорадылар бит. Ул безнең Тирмизи җыентында килә торган хәдистә, я Расулуллаһ, эй Аллаһның илчесе ди. Әйюн нас ашадду бала, кайсы кешеләр иң каты бәла казага дучар булачак ди. Лайтты әнбия ди, пәйгамбәрләр ди, уйлап кына карагыз, Аллаһның иң сөекле, иң яраткан бәндәләре иң каты сынауга дучар булалар. Без аны дәрес башында әйттек. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм ятим калды. Балалары үлде, үз туганнары аны куып чыгардылар. Шулай бит. Суммал амсал фал амсал, һәм инде алар кебек аларга иярүчеләр ди. Ягъни пәйгамбәрләргә иярүчеләр, шушындай аның сөннәтен үтәүчеләр, сахабалар, табигиннәр, алимнәр. Һәм нәрсәли? Фаюбталар раҗул аля хасби диниһи. Кеше ди, диненә каратып ди сыналачак ди. Фәин кана фи динихи сулбан иштадда балауху. Әгәр дә диндә нык булса ди, аны ди каты сынаулар көтәчәк ди. Аны каты итеп сыналачак ди. Ва ин кана фи динихи риққа ибтала аля хасаба динихи. Әгәр дә диндә әзрәк заифрак булса ди, диненә карап ди сынау булачак ди. Һәм менә монда да күрсәтә, кешенең диненә, тақвалыгына, иманына карап, нишле икән? Сынау килә икән. Чөнки нинди генә сынау булмасы, ул аны чистарта, паклы гынаһлардан арындыра. Гынаһлардан арынып Аллаһ Тааля белән очраша икән инде, димәк ул кыямәт көнендә газапланмаячак, чистарачак һәм инде өметләнәбез, җәннәтле булачак. Һәм менә теге русча әйтсәк, обольщаться, теге алдаланырга кирәкми, тагын бер кабатламыз, кеше гел рәхәттә яши икән, Аллаһ Тааля ярата. Менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Муснад имам Әхмәд җыентында килә торган хәдистә, ул теге Ән'ам сүрәсенең 44-нче аятында укый. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм إذا رأيت الله يعطي عبد من الدنيا على معاصيه ما يحب. Әгәр дә күрсәгез ди, кеше гынаһ кыла ди, ниме? Берәр кеше гынаһ кыла ди, гынаһка бата ди, һәм шушы кешегә үз яраткан әйберен биреп тора икән ди. Кеше бит уйларга мөмкин, әнә риба ашый геләндә алдалап
нахаксызга кеше малын үзләштерә, һәм шуңа карамастан нәрсә тели, яхшы машинада ла, зур йортта төзү янында ял итәргә дә йөри, балаларын да яхшы шуннарына урнаштыра. Менә бит инде димәк Аллаһ Тәгалә ярата, гел менә материальный, теге акчалы, вакытлы шәй белән бәйлибез. Әгәр дә шул ягы әйбәт булса, димәк Аллаһ Тәгалә ярата дип. Тамыр кабатным юк. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әгәр дә күрсәгез, Аллаһ Тәгалә берәр кешегә бирә икән ди. Әйме, шушы гынаһ кыламны яраткан әйберен биреп тора икән ди. Әйме, монан белән ди алдаланмагыз ди. Һәм укыды Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең Ан'ам сүрәсендә килгән 44-нче аятын. Нәрсә ди? Фәләммә насу ма зукиру биһи фатахна алейһим абваба кулли шайъин хатта иза фариху бима уту ахазнахум багтатан фаиза хум мублисун. Һәм нәрсә ди? Алар ди үзләренең исләренә төшергәнләрне оныткач ди, biz аларга бөтен нәрсәне ишекләрен ачып җибәрдек ди. Нәрсә ди? Аллаһ Субханаһу Тәгалә элекке кавемнәргә дә бит исләрне төшереп торды. Каян килдегез? Сезнең алга моңарчы яшәгән кавемнәр нәрсәгә дучар булды? Нинди газаплар булды Аллаһта танымаган өчен, бу дөньяга алдаланып яшәгән өчен? Һәм шуңа карамастан әле Аллаһны инкар иткәнгә, Аллаһка гыйбадәт кылмасалар да бәрбер дөньяны бирде. Азык-төлек бирде, байлык бирде. Һәм бу мөмкин дә Аллаһ Субханаһу Тәгалә бәрбер кешеләргә төрле сынаулар ача, исләренә төшереп тора. Төрле гарипләрне күрсәтеп, төрле менә шөкерсез бәндәләргә төрле авыртулар җибәреп, искә төшереп тора. Онытмагыз ди, Раббыгыз барлыгын, миңа кайтачакны. Һәм шул вакытта зур байлыклар, нигъмәтләр дә биреп тора. Һәм шушы ишекләрне ачып җибәрдек ди, һәм алар үзләренә бирелгән нәрсәләргә бик куангач, бүгенге көндә дә кеше гомерендә бер тапкыр сәҗдә кылмаса да, әмма Аллаһ Тәгаләнең биргән суын ичә, Аллаһ Тәгалә биргән һаваны сулый, Аллаһ Тәгалә биргән аяклар белән йөри, Аллаһ Тәгалә биргән күз белән шушы тирәендә матурлыкны күрә. Аллаһ Тәгалә шушы җиреннән үскән ризык белән туклана, һәм шуның белән куана, ул аңа тиешле булырга тиеш дип. Аллаһ Тәгалә буйсынырга, шөкер итәргә, намаз укырга, ураза тотарга кирәклеген уйлап та бирми. Һәм шулай булырга тиеш дип яши. Һәм кинәт кенә нәрсә ди Аллаһ Субханаһу, без аларны кинәт кенә газап биреп эләктердек ди. Шунда алар төшенкелеккә бирелделәр ди. Һәм шу бу вакытта да Аллаһ Тәгалә кайбер вакыт кеше яши дә матур гына, хоп, я гарип кала ул, я бик каты авыру белән авырый, хәтта шушы Аллаһ биргән ризыкның тәмен дә татый алмый башлый, ләззәтен итә алмый, яки аяклары йөри алмый башлый, һәм ул вакытта инде уйлана башлый. Кеше яки инде гомумән җанын ала, Аллаһ хузурына күчә. Ул анда бара бер нәрсәсез. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләр белән кулланды, ашады, эчте, шатланышты, куанды. Әмма бер дә Аллаһка шөкер итеп сәҗдә кылмады, мәчеткә бармады, намаз укымады, туганлык җепләрен ныгытмады, әти-әнисен хөрмәт итмәде, садака бирмәде, закат бирмәде. Һәм инде аны бик каты газап көтәчәк. Ни өчен? Чөнки бу дөньяда Аллаһ Тәгалә аны рәхәттә яшәтте, газапламады, әзерләде бөтен газабын кыямәт көненә. Шуңа да менә бу хәдис инде күрсәтә, безнең фикерне үзгәртә. Кешегә сынау килде икән, сахабаларга әгәр дә бер нинди сынау килмәсә, алар борчыла, кайгыра башладылар. Аллаһ Тәгалә безне онытты микән әллә, бер дә сынау килми башлады дип. Киресенчә, алар сынау килгәндә шатлаганнар. Аллаһ Тәгалә безне онытмады, безгә сынау биреп тора дип. Чөнки сынау биреп алар беләләр, гөнаһларыннан чистарына алар, яки дәрәҗәләре күтәрелә иде. Чөнки бу җәннәттә дә төрле дәрәҗә булачак. Шулай бит? Бу дөньяда да кеше төрле дәрәҗәле. Бар бик факирләр, бар өчен эш каялаучылар, бар урта хәлләр, бар байлар, бар бик байлар, бар инде вообще бик каты, бик зур супер байлар да инде дөньяның анда ярты байлыгын үзен җыйган. Шулай бит? Җәннәттә дә менә шундый дәрәҗәләр булачак. Һәм кеше кайбер вакыт изгелек кыла, әмма бәрбер ул изгелеге аның җитми,
Фирдәүс җәннәтенә, зур дәрәҗәләргә менергә. Һәм Аллаһ Тәгалә шушындый сынаулар җибәреп, теге кеше сабыр итеп, түземлек, канәгатьлек күрсәтеп Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирене. Шуның белән гынаһларыннан арынып, Аллаһ Тәгалә сабырлыгы өчен тагын да зуррак әҗерләр биреп, аны тагын да шушы зур дәрәҗәләргә күтәрергә телидер. Анкра сынау килә икән, я безнең гынаһлардан арындырып, кыямәт көндә газапламыйсы килми, яки инде безне шушы әҗребез җитмәү сәбәпле Аллаһ Тәгалә безне сынауларга дучар итеп, гынаһларыбыздан арындырып, зур әҗерләр биреп, җәннәттә дәрәҗәләребезне күтәрергә телидер. Шуңа да бу хадис безне төшенкелеккә бирелмәскә, сынауларны җиңелрәк үткәрергә, төшенкелеккә бирелмичә инде җиңелчә кичерергә ярдәм итә торган хадисларның берсе булып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә тәүфик хидаят бирсен, шушы хадис белән инде гамәл кылырга, төшенкелеккә бирелмәскә, чөнки хадистә әйтте, кем Аллаһ Тааля хәерлек тели, ул аңа бу дөньяда ук сынау бирәчәк. Шуңа да Аллаһ Тааляның тәкъдиреннән инде риза булып, канәгать булып, Аллаһ Субханаһу ва Тааля биргән сынауларга сабыр булып, шушы тормыш юлларını инде үтәргә һәм гынаһларыбыздан арынып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илля анта, астагфирука ва атубу илейк.